Исәнмесез. Җәмәгатьне бүген тагын бер кат сәгатьне киләү ясау турында бер интервью дип әйтик инде видео эшләргә уйладым. Ни өчен дигәндә, илче вәкил сезгә тагын бер проблема дип әйтим микән инде, бер настройканы ничек итеп ремонтны башкарырга кирәклеген аңлатып, сөйләп бирмәкче булам. Менә бу внешний анкер дигән узел карандаш белән күрсәтәм инде. Аның өстендә шундый анкерный вилка шикелле вилкасы бар. Анда ул вилкада кырыйданрак күрсәтәм, кристаллар утыра, полуцилиндрический бер кристалл, сул якта икенче. Ул полуцилиндрический кристаллар яртылашланган. И капма-каршы якка әйләндереп беркетелгән. Менә бу узел иң ответственный узелларның берсе. Ни өчен дигәндә, монда әз генә бер якка, икенче якка күчеш булса, бу вилка дөрес йөрми, шушы анкерный колесо дип әйтик инде, анкерный спусок. Җә бер як килеп төртелә, тәгәрмәчнең менә бу стрелканың тешләре, җә икенче як килеп төртелә. Бу менә хәзер сәгать телен селкеткәндә күресез ничек йөри. Менә шундый спуск бара. Ул спускны регулировать итәргә кирәк. Менә шушы узелда. Менә хәзер отвертка белән кирдем мин, отвертка белән. Бу узел я уңга, я сулга әкрен генә борыла. Менә мин хәзер әзгә сулга алам. Сулга алдым. Сулга алганда бу вилканың күчәре сулга күчә. Сулга күчкәч, вилка да сулга күчә. Вилканың кристаллары да сулга күчә. И шуның аркасында җә бу як тәгәрмәчнең тешләре алдан ычкына, җә бу якныкы. И ул ничек дип әйтим инде, сәгатьне регулировать иткәндә, төзәткәндә бик нык влиять итә дип әйтик инде. Әле хикмәт нәрсәдә? Менә тагын бер кат күрсәтим әле. Менә бу втулка. Мин хәзер отвертка белән бу втулканы бордым бит, әйме? Бордым, сәгать киләрмен дип, киләнмәде, ул туктады. Аның ичендә тагын бер втулка утыра. Менә бу ичендәге втулкасын бүген мин алып, ашалган ягын, ул цилиндрический әйләнгән инде, ашалган ягын 180 градуска әйләндереп борып куйдым, икенче ягы ашалсын дип. Икенче ягы. Шуннан соң менә регулировать итәргә туры килде. Менә хәзер мин киридән түгел әле, тагын бер кат шушыны катырак бормакчы булам. Тагын ничек булыр? Менә эләгә башлады, күрәсезме? Дөрес түгел. Значит, безгә у якка барырга кирәк. Менә, күрәсезме? Былай бурганда әзрәк өскә күтәрелде. И уңгарак китте. Барыбер ул, күрәсезме? Дөрес эшләми. Тагын кире сулгарак китереп карыйк. Шулай итеп, шушы узелны боргалап, без точно уртасын алырга тиеш, киләргә. Или сулга, или уңга күчереп. И биеклеген. Әгәр дә без нәкъ өстә уртада куйсак, менә бу шлиц дип әйтик инде, отвертка керә торган урын, горизонтальный булса, иң биек урын була. Без шушы шлицны 180 градуска бурсак, иң астагы урын була. Безгә астагы урын кирәкми, өстәге җә уңгарак, җә сулгарак, әкрен генә сулга, уңга борып
килергә тиеш. Менә шундый эшләрне эшләргә кирәк. Бу сәгать бу инде с лишним анкером сәгать, настенный сәгать. Вот. Бик матур эшләнгән. Корейский березадан шпонлап ябештырылган, күрәсез, матур итеп. Кызыл агачтан корпус эшләнгән. Вот. Күрәсезме? Инде аның әле матур циферблаты бар. Мен инде настройка менә теге анкерный узелны настраивать өчен бу циферблатын алдым. Циферблат мешайтмәсен дип. Аннан соң инде эш беткәч циферблатын куеп үз урынына и сәгатьне җыеп матур итеп эшләп куям.